Мәсәлән, бүгенге чыгарылышта тораканнар аркасында фатирларын калдырып китүчеләр, 15 000 лайк өчен 10-нчы каттан сикерергә әзерләнүче тиктокерлар һәм 25 сумга аварияле хәлдә булган йорт буенча уздырылучы экскурсия. Ә хәзер тулырак. Яз җитте, яз дигәннән сүз уңайнан сезне яз килү белән ихластан котлыйм. Сезнең күңелләрегезгә рәхәтлек иңәр, сезгә яшәргә җиңелрәк булып китәр дип үтеләм. Нинди теләкләр телиләр монда очракта белмим. Һәм яз белән инде мәхәббәт, әлбәттә, гормоннар. Кыскасы, Ершовадагы психиатрия хастаханәсендә дәваланучы 24 яшьлек Вадим исемле егет бер палатадан икенчесенә күчергән вакытта санитарларны этеп төртеп, өстенә дә кимичә форточкадан чыгып йөгерә. Нәрсәгә дип уйлыйсыз? Үзенең сөйгән яры белән күрешер өчен ул аны бик сагынган була һәм качудан башка юл уйлап таба алмый. Ул үзенең сөйгәне белән күрешә, әмма аларны бик тиз табып алалар һәм сөйгән кызы аңа кире хастаханәгә кайтып дәваланып бетәргә үгетли. Һәм егет ризалаша инде. Бу шулкадәр сөйкемле һәм милый история, бәлки чынлыкта бик милый түгелдер дә инде ул. Әмма хәбәрләрдә укыганда мин күз алдыма китердем үзенең сөйгәне өчен хастаханәдән качкан егетне. Барысы да яхшы булыр, егет дәваланып чыгар һәм алар сөйгәне белән бергә бәхетле булырлар дип өметләнәм. Мәскәүдә 2 кыз 10-нчы каттан сикерергә өндәп TikTok'та видео урнаштырганнар. Әлеге видеода алар шулай шаярып, көлеп, җиңел генә сиңа слабо 10-нчы каттан кар көртенә сикерергә дип әйтәләр. Һәм әлеге видеода 15 000 лайк җыелса, алар үзләре дә шушыннан 10-нчы каттан сикерәчәкләре турында әйтәләр. TikTok әлеге аккаунтны һәм әлеге видеоны инде удалить иткән һәм бу хәл белән полиция кызыксына башлаган. Һәм аны тикшерәләр, бу кызларны эзлиләр. Белмим, монда нәрсәдер әйтү шулкадәр бу башка сыймый торган әйбер. Минем башыма сыймый, мин аңламыйм кемнең дә булса. Юк, мин аңлыйм лайкларның һәм социаль челтәрләрдә игътибарның кемнәрдер өчен коточкыч мөһим булуын һәм аннан башка тора алмауларын, ул бәлки наркотик кебек әйбергә әйләнәдер инде. Мин аны аңлыйм һәм кабул итәм. Тик шул ук вакытта мин башыма сыйдыра алмыйм кемнең дә булса лайклар өчен шундый адымга барырга әзер булу. Неужели ул лайк дигәч аяк акыл дөм сүнә һәм кеше инде аяк акыл белән уйлый алмый башлый. Миңа бу ниндидер шаяру шикелле, бу чынбарлыкта алай була алмый шикелле. Ул видеоны кертүчеләр шаяралардыр кебек. Мин бу видеоны кертүчеләр турында әйтәм. Чөнки бар ул видеоны кертүчеләр шундый батырлар, әйдә сикерәсеңме юкмы? Бар ул видеоны караучылар һәм аны караучылар арасында әле психикасы формалашып бетмәгән кичкенә балалар да булырга мөмкин. Һәм әлбәттә кумирлар бетеп бара торган чорда яшибез, әмма алар әле дә бар һәм кичкенә бала өчен менә шул кеше кумир булырга мөмкин, авторитет булырга мөмкин. Һәм ул аңа әйтә: "Ну давай сикерәсеңме юкмы?" Һәм ул видеоны керткән кеше үзе сикермәскә дә мөмкин. Аңа шундый вакытлы пшик кына кирәк аудитория җыяр өчен. Бу бала аны укыганнан соң, аны күргәннән соң Алла сакласын әллә нинди гамәлләргә бара ала. Шуңа күрә бу кызларга һәм бу кызларның әти-әниләренә тиешле җәза булыр дип өметләнәм. Мәскәүдә бер күп этажлы фатирда яшәүчеләр үзләренең торган урыннарын калдырып китәргә мәҗбүр. Моңа сәбәпче тараканнар, төгәлрәге үзләренең яшәү, амораль яшәү рәвеше белән әлеге тараканнарны үрчетеп ятучы күршеләре. Күршедә яшәүче ир-ат белән хатын-кыз тәртипсез яшәү рәвеше алып баралар, гел эчәләр, эшләмиләр һәм чүплектән теләсә нәрсә ташыйлар үзләренең фатирларына. Шуңа бәйле рәвештә аларда тараканнар үрчи башлаган һәм ул тараканнар башка фатирларга да үтеп керә башлаганнар. Ул 3-4 таракан түгел, менә күз алдыгызга китерегез, кайбер фатирда яшәүче кешеләр иртән эшкә чыгып китер алдыннан агу, белмим, сиптерәләр микән, ниндидер таблеткалар калдыралар микән, агу калдыралар һәм кич пляждан кайтканнан соң алар идәнне себереп алырга мәҗбүр. Шулкадәр күп таракан җыелганда. Күршеләре әлеге ир-ат һәм хатын-кыз белән яхшылык белән сөйләшеп карыйлар, куркытып сөйләшеп карыйлар. Бернинди тәэсир булмый, аннан соң алар полиция чакырталар, полиция килә, алар белән сөйләшеп карарга тели. Әмма алар ишекне ачмыйлар һәм полиция җилкәсен сикертә дә китеп бара. Һәм хәзер бу фатирда яшәүчеләр нәрсә эшләргә белмиләр. Шундый хәбәрләрдән соң минем башыма шундый килә, как будто Россиядә ике чынбарлык бар. Берсендә полиция хезмәткәрләре
ВКонтактеда ниндейдир дұрыс болмаған, ярамаған пост кірткен үшін сенің ишигиңне бәріп кірелер. Икенче чынбарлыкта алар инде күпме вакыт күршеләренә яшәргә ирек бирмичә тараканнар үршетеп ятучы кешеләрнең фатирларына килеп шокыйлар да итәгатьлеген әйтеп, алар ачмагач, ачмадылар диләр дә китеп баралар. Мин аңлый алмыйм, ничек менә бу ике чынбарлык бер дөньяда яши ала, бер дөньяда тыгына түгел, бер ил эчендә яши ала бу. Хәзер халыкның гениальлеге турында Пермь шәһәрендәге күп фатирлы йортта яшәүчеләр үзләренең керү ишеген алыштырырга акча табу өчен экскурсиялар оештыра башлаганнар. Бу күп фатирлы йорт инде 2019 елда ук аварияле хәлдә дип бәяләнгән булган, әмма халыкны башка җиргә күчереп утыртуны 2024 елга күчергәннәр һәм бу халык 5 ел буе менә шул фатирларында яшәргә мәҗбүр. Ул шулкадәр начар хәлдә, анда бик салкын, анда боз сөңгеләре күренеп ята, анда хәтта подъездга керергә ишек тә нормальный, адекватный хәлдә түгел. Әмма аварияле хәлдә дип әйтүен әйткәннәр, әмма халыкка ярдәм итүче юк, җирле идарәдән бернинди ярдәм юк. Һәм алар шундый бер гениаль акча эшләү усулы тапканнар, хотя бы ишекне алыштырып куер өчен. Алар экскурсиялар оештыралар. Экскурсия нибары 25 сум тора. Бу 25 сумга сез әлеге йортның подъездына кіріп, ондағы боз сүңгілерін көре аласыз. Түшәмнән һәм дивардан қойылушы краскаларны һәм башкаларын көріп, исегез кетіп йөри аласыз. Һәм әлеге экскурсиялар офлайн гына түгел, хәтта онлайн форматта да уздырыла. Россияда гына түгел, Америка Кушма Штатларында да бу экскурсияларны караучы кешеләр булган. Иң кызыгы, иң искиткече әлеге экскурсияның исеме. Ул квота барак дип атала. Бу район җитәкчесе Евгений Карабатовның фамилиясы кире якка язылган. Монда алкышлыйсы гына килә, бу халык искиткеч гениаль һәм монда да барысы да яхшы хәл ителер дип өметләнәм. Америка Кушма Штатларыннан бер пар үзләренең өйләрен саклар өчен әтәч сатып алганнар. Һәм ул әтәч эттән дә иң усал эттән дә зәһәррәк булып чыккан, чөнки ул чит кешеләрне генә түгел, курьерларны, почта ташучыларны куып йөри. Берәрсе машина белән килеп туктаса, машиналарына сикереп менеп, бамперларын шукый башлый. Кыскасы, күрше тирәдә яшәүчеләргә якты көн биткән инде монда. Бер-ике ата казда алып куйсалар, бөтенләй аларның йортларын әйләнеп йөри башлыйлар инде әллә кайдан. Һәм минем сезгә шушы хәбәргә бәйле теләгем, сез киләчәктә менә шушы әтәч кебек курку белмәс йөрәкле булыгыз. Һәм сезнең барысы да яхшы булачак. Шуның белән сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.